Бисмиллах, альхамдулиллах, ассалату вассаламу аля расулиллах, ассаламу алейкум. Азиз дин кардашларым, кадірлі дусларым, ризықларны кеңейту сірлерінен садақа беруні бүгін давам етеміз һәм иншалла бүгінгі дәрісімізге сыйышырға тырышабыз. Аллах Тағала Сәбә сүресінің 39 аятында айта: «Кул айтти, инна Rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah». Rabbim тілеген бәндәсінің ризығын киң қыла, тілеген қалынықын кеметі. Аллах кімге көпме бересін өзі халиті. وَمَا أَنْفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Һәм сіз изгілік yolunda көпмегіне малығыздан үліш шығарсағыз да, көпмегіне малығызны сарыф етсәгіз де, فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Ол аны сізге алыштырып бере. Яғни, кері өзігізге арттырып, қайтарып бере. Аллах Тағала ризалығы үшін нәрсәген әшләсәң дә, ол бір қашанда, бір кім қаршында да әжетлі қалмай. Шуңа күрә ол кері қайтара. فَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Һәм Аллах ризық берушілерінің ең хайырлысыдыр. Аллахы Тағалаға яқынаю ниеті білен, өз малынан мұқтаж кішіге үліш шығару, ол садақа деп атала. Раббыбыз өз китабында, сүйіклі пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бик көп хадис шарифлерінде садақа беруінің дүниядағы һәм ахиреттегі татлы жемішлерін көп мәртебелер еске ала. Узган дәрістә біз сіздің білен садақа темасын башлаған едік. Бүгін иншалла мен енді бірінші әзірлеген едім 3 хикметін, садақаның 3 хикметін. Иншалла сыйыша алсақ, мен тырышам енді 4 хикметін сізге сөйлерге, чөнки көпмегенә қысқартсам да, алар һәрберсе дә кереклі деп ойлаймын. Ең бірінші хикмет, әлбәттә, садақа ол қадірсіз болырға тиіш түгел. Яғни, үзімнен артты, бұ барыбір әрем була, бұ барыбір бір кімге де керек түгел деген әйбірні беру, ол садақа болмай. Кересінше, біз узган дәрістә дә сөйләштік, үзіңе керек болған әйбірні, үзіңе қадірлі болған әйбірні беру, мұның сауабы бардыр. Шуңа күрә, кімгәдір ярдәм қолы сузғанда, ярдәмнің аңа керек болған түрін қарау тиешлі. Бір кіші, сүйіклі пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам янына келе, һәм сұры: «Я Расулалла, ең хайырлы садақа қайсысы?» дей. Ең хайырлы садақа қайсысы дей. Пейғамбарыбыз алейхиссалату вассалам аңа кішілерге су ішірту деп айта. Бұл имам Ахмад риуаятында келе. Қарағыз, ашау ішу мәселесі һәр заман зарури болу сәбәплі. Кіші ашамышы үлә, кіші ішмеші сусыз үлә. Шуңа күрә күп хадисләрдә нәқ кешеләрне ашату, ішірту искә алына. Сөйкле пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам яшәгән шырда, біз бит инде сөйләшәбез 7-8 гасыр, һәм яшәгән җирлектә гарәп ярым утравы, шул, шулай бит инде су юк. Әлбәттә, иң кирәкле һәм иң кыйммәт нәрсә ул су булган. Ул бездә генә аяк белән типсәң, астан су бәрә, өстән су бәрә, без суның кадерен белмибез. Ләкин ул вакытларда ул яшәгән җирлектә су бик кадерле булган. Шуңа күрә күпләргә су, ризык мәсьәләсен җиңел итү, хәл итү җиңел булмаган. Шуңа да пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кемнәрдер килеп: «Я Расулалла, минем мөмкинлегем бар, минем изгелек кыласым килә» дип сорасалар, алар менә шушы мәшәкатьләрне, кешеләргә мәшәкать булган ризык, су мәсьәләсен хәл итәргә өндәгән. Әлбәттә, бүген без яшибез 21 гасырда, һәм әлбәттә садақаның кадере урынына карап, иленә карап, җирлегенә карап үзгәрергә мөмкин. Әгәр дә бүген пейгамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, иң хайырлы садақа ул су садақасы дип, бүген мәсәлән ялгыз яшәп ятучы әбигә бер көянтә су кайтарып бирсәң, ул аның әллә ни проблемаларын хәл итмәс. Ни өчен? Чөнки аның инде кранын ачса, квартирага килгән шурлап суага. Шуңа күрә, ләкин шул ук вакытта әбинең мәсәлән даруга акчасы җитми.
һәм садака бирүче ул карарга тиеш кемгә бирә, һәм ул биргән кешегә бүген нәрсә кирәк, нәрсәгә ул мохтаҗ. Бу бик хикмәтле әйбер. Һәм менә сезнең игътибарыгызга укып китәсем килә, Ибн Кәсир дигән, аның тәфсире дә бар, ул язган зур тарих китабы Әл-Бидая ва Ниһая дип атала, башы һәм ахыры. Ягъни атабыз Адәмнән башлап үзенең көненә кадәр менә бу ул язган пәйгамбәрләр тарихын, кешелек тарихын язган. Шунда ул китерә бер кисса, субханалла, уйлый фикерли белүчеләр өчен бу киссада бик зур дәресләр, бик зур гыйбрәтләр бар. Бу кисса безнең өммәтебезнең мәшһүр галиме, изге бер кешесе Абдулла ибн Мубарак турында бара. Абдулла ибн Мубарак, Аллаһның рәхмәтендә булсын, ул әүвәлге гасырларда яшәгән зур галим. Ул ел сайын кешеләрне җыеп хаҗга алып бара торган булган. Хаҗга алып чыга торган булган. Аның инде ярдәмчеләре бөтен акчаларны да санаганнар, юлга ризыкларны караганнар, чөнки хәзерге кебек ул бит путевка алдың да самолетка сине утырттылар, визаларны эшләделәр, тегендә кунакхана отельләр белән килештеләр, отельләрдә иртәнге, төшке, кичке ашлар бар, әлегә андый бер булмады. Әле күбесе җәяү барды. Күп кенә сәфәрдә итле ризыклар бозылмасын өчен хайваннарны, кошларны тутырып үзләре белән алып баралар иде. Менә шулай итеп Абдулла ибн Мубарак бер төркем җыеп хаҗ сәфәренә чыгып китәләр. Юлда бер кичкенә генә авыл янына туктап, лагерь корып инде шулай, алар ризыкларны барлыйлар, ял итәләр һәм ни күрсәләр, аларның анда бер ничәме тавыклары үлгән булып чыга. Алар инде әлбәттә үлгән тавык үләксә, аннан котылу ягын карыйлар, каядыр илтеп аны куялар, ташлыйлар. Һәм шушы эшләрен эшләп утырганда алар күрәләр бер хатын. Бер әни кеше әкрен генә шул алар ташлаган тавыкларны җыеп алып кайтып китергә җыена. Шуннан соң инде Абдулла ибн Мубарак үземе барып, кемнедер җибәрепме сорыйлар, нәрсә булды? Нигә син бу үләксәне җыясың ди. Шуннан соң әйтә, мин аны алып кайтам гаиләмә ди, ашарга ди. Шуннан соң Абдулла ибн Мубарак әйтә, субханалла, син белмисеңме ди, үләксә ите харам ди. Үлгән тавык итен ашарга ярамый ди, харам ди. Шуннан соң ул әйтә, минем гаиләм өчен бу хәләл ди. Ягъни нәрсә дигән сүз? Димәк, аның гаиләсе ачка үлә. Ачка үлгәндә генә үләксә ите харам булган ит хәләлгә әйләнә. Димәк, булар ачка үлә. Шуннан соң ул инде бик нык моның белән тәэсирләнә һәм Абдулла ибн Мубарак үзләре белән күпме акча булуын сорый. Безнең әле күпме акча калды ди. Шуннан соң инде әйтәләр, 1000 динар калды диләр. 1000 динар алтын, 1000 алтын тәңкә була инде. Шуннан соң ул саны инде өйгә кайтып җитер өчен, менә бу группа төркемне өйгә кайтып җитер өчен күп акча кирәк. Шуннан соң ул әйтә инде, кире өйгә кайтып җитү өчен 20-сен калдырыгыз ди. Калган бөтен акчаны бу хатынга бирегез ди. Бөтенесен бирегез ди. Һәм бу безнең ди, быел хаҗ кылуыбыздан хәерлерәк булыр ди. Уйлап карагыз, менә бөтен төркем акча җыелган, барып җитергә, кайтырлык, чөнки үзләре шул хәлгә калырга мөмкин, әгәр дә кайтырга да акча калмаса. Шуңа күрә соңгысын бирми, 20-сен калдырыгыз ди, безгә кайтырга җитә бу ди, ашарга юлда, калганын бөтенесен бу хатынга бирегез ди. Һәм субханалла, менә шуңа күрә хаҗ ул исламның бер баганасы. Хаҗ кылу мөселман өчен фарыз, әмма ләкин карагыз, үлчәүгә зур галим салды нәрсәне? Бу гаиләнең исән калуын һәм хаҗ кылу. Хаҗ кылу фарыз. Ләкин хаҗны быел кылмасаң, икенче елга кылып була. Бу гаиләне бүген ашатмасаң, алар иртәгә үлә. Шуңа күрә нишләде? Ул сайлады да иң хәерлесен алды. Шуңа күрә иң хәерле садака ул кирәкле вакытта, кирәк урынга дөрес рәвештә бирелгәне. Шуңа күрә садака бирүче ул башын эшләтергә һәм кая бирергә белергә тиеш. Икенче хикмәт. Әлбәттә, садаканы һәркем үз кесәсенә карап бирә. Садака ул зур, күп кырлы гыйбадәт. Һәм аны кесәдән чыгарып биргән акча белән генә шикләү дөрестә, гаделдә булмас. Дидек, моны инде мин алда да әйттем. Һәм без татарларда кулланылган хәйр сүзе дә, хәйр җыючыны хәйрче дип әйтәбез инде, шулай бит. Ул күбрәк әлбәттә хәйрче дип дөрес булмый инде. Ул
фақир, мискин дисәк дөресрәк булыр иде, шулай бит. Аның мәгънәсе хәерлелек сүзенә, хәерле иртә дибез. Хәерле кич дибез. Ягъни хәерле, яхшы дигәнне аңлата, шулай бит. Шуңа күрә һәркемдә нинди дә булса хәерле нәрсәләр була. Һәм кемгәдер Аллаһ акчасын биргән, кемнеңдер Аллаһка шөкер аты көчле, яхшы, кемнеңдер Аллаһ тормыш тәҗрибәсе биргән, аның киңәшләре кирәк башкага, кемдер кул эше белән башкага ярдәм итә ала. Ягъни Аллаһ кемгә нинди хәерлелек биргән, ул шуннан хәерен бирергә тиеш. Шуңа күрә ул шуннан калган хәер бирү дигән сүз. Ул хәерлелек өләшү дигән сүз. Һәм менә монда мин укып китәсем килә. Имам Бухари, Муслим җыентыкларында килә bir хадис, субханалла, менә бу да моңа дәлил булып тора. Абу Муса радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән: "Һәр мөселман өстендә садака бирү бурычы тора" дигән. Ягъни син мөселман икәнсең, син садака бирергә тиеш. Бу синең өстеңдә бурыч булып тора. Шуннан соң кешеләр аптырадылар. Кемдер бирә ала, кемдер бирә алмый. Һәм әйттеләр: "Я Расулалла, әгәр бирерлеген тапмаса, нишләсен?" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям: "Яра бирмәсен" димәде. Карагыз. Үз хезмәте белән кәсеп итсен, үзенә дә калдырсын, һәм садакасын да бирсен ди. Ягъни бүген синең садака, хәер бирергә берәйбереңдә юк икән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям: "Бар эшлә" диде. Эшлә, тап, семьяңа да калсын, гаиләңә дә, садакасын да бирсен диде. Ләкин бар шундый кешеләр, алар аны да булдыра алмыйлар. Бар шундый мискиннәр, алар ни кәсепләре юк, ни һөнәрләре юк, әйтәләр бит, ни Аллаһка, ни бәндәгә. Шуннан соң кешеләр сорадылар: "Аны да булдыра алмаса, менә ансын да булдыра алмый, нишләсен?" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Хаҗәте төшкәнгә ярдәм итсен" ди. Мәсәлән, кемнеңдер ниндидер проблемасы бар, менә барсын да шуңа шул проблемасын хәл итәргә тырышсын ди. Ләкин бар шундый кешеләр, алар бер кемгә дә файда китерлек түгел. Юк, алардан алып булмый. Шуннан соң сорадылар: "Я Расулалла, ансын да булдыра алмаса, нишләргә?" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Барсын да яхшылыкка өндәсен" ди. Мәсәлән, кемнедер барып исәнләшергә өйрәтсен, намаз укырга өйрәтсен, хәерле эш өйрәтсен, бер хадис өйрәтсен, бер хәерле тәрбия бирсен. Ягъни нәрсәдер барып яхшы сүз әйтсен ди. Яхшылыкка өндәсен ди. Шуннан соң бар шундый кешеләр, алар ансын да булдыра алмыйлар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям: "Я Расулалла, ансын да булдыра алмаса, нишләсен?" ди. Карагыз, без әкрен генә өстәге баскычтан төшәбез аска, ләкин һәркем үз баскычын табырга тиеш. Садака бирми торган бер кем дә юк. Иң беренче Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтте: "Садакасын бирсен, булдыра алмый, эшләсен, кәсеп итсен, гаиләсенә калдырсын, бирсен, ансын да булдыра алмый. Хаҗәте төшкәнгә ниндидер ярдәм итсен, мәсәлән, юл аша чыгарсын, капчыгын күтәрә алмый, капчыгын күтәрешсен, пакетларын тотышсын, ансын да булдыра алмый, яхшылыкка өндәсен, ансын да булдыра алмый, нишләсен?" дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям: "Кешеләргә явызлык кылудан тыелсын, бу аның өчен садака булыр" диде. Субханалла, менә бийек Раббыбызга мең шөкерләребез булсын, ул һәркемгә аның мөмкинлегенә карап садака бирергә насип итә. Насип итә. Дустыңны күреп елмаюыңда садакадан китер диде. Кемгәдер сәлам бирәсең, кемнеңдер хәл-әхвалын сорашасың, кемнеңдер чыгарып бирерләйең булмаса, башыннан сыйпап, яхшы җылы сүзеңне булса да әйтеп китәсең. Әгәр дә бер кешедән башка берәүләргә бернинди дә файда юк икән, менә юк ул, ни җүнле сүзен әйтә алмый ул, ни җылмая да белми ул, чыгарып бирерлек берәйберсе дә юк аның, мискин. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Кешегә зыян китермәсен, менә аның садакасы шул булыр ди. Шуңа күрә синнән файда юк икән, син, урысча әйтәм инде, кичерә күрегез, хәтта бу синнән зыян тимәсен, бу синең өчен садака булачак. Шуңа күрә хәтта дини китапларда шундый кагыйдә килә: "Науму залими гыйбада" дип атала. Ягъни залимнең йокысы гыйбадәттән китер ди. Залим инде ул кешеләрне рәнҗетүче, аның йокысы саваплы булыр ди. Ни өчен? Аңлагансыздыр инде, ул йоклаганда бер кемгә дә зыян китерми. Шуңа күрә кайбер кешенең, бәлки, мин инде Раббым үзе кичерсен, шунда кайтып, әзрәк нәрсәсендер тотып, йоклап ятуы бер кемгә бәйләнмичә. Бәлки шунсы аның хәерлерәк буладыр, каядыр барып, кемнеңдер канын ичеп, кемгәдер зыян китереп йөрүгә карый. Инде шуңа күрә нәрсә? Залимнең йокысы гыйбадәттән китер ди. Садаканың күләменә, чөнки без инде сөйләшәбез хәзер, һәркем үз кесәсенә карап бирә дип.
Әлбәттә, фарыз садақасына килгәндә, зәкәт аның бар, ул кемнәргә тиеш, күпме тиеш, кайчан, ни рәвешле биреләсе бөтенесе Коръәндә билгеләнгән. Пәйгамбәребезнең хәдисләрендә килә. Ләкин нәфил садақалары, зәкәтеңне, налогыңны түләдең, калганы нәфил садака. Монда һәркем үзенең мөмкинлегеннән чыгып күләмен билгели. Ләкин халыкта бар шундый сүз, садаканың олысы кешесе юк диләр. Менә бу сүз белән бер яктан килешеп була, икенче яктан юк. Чөнки кай вакыт ярар, хәернең инде аның олысы кешесе юк дип, кай вакыт кеше мәчеткә китерә, анда 50 сум, 100 сум садакасын китерә. Әле аңа заг итеп бабай дуга кыла. Аннарысын тәрәзәдән карыйсың, 5 миллионлык мәчеткә машинага утырып, ипләп кенә эшенә китеп бара. Шуңа күрә кемне өчендер 50 сум түгел, 10 сумы да зур садака. Ләкин инде 5 миллионлык машинадан төшеп, шулай зурлыклап 50 сум бирү, менә монда инде мин әлбәттә моның белән килешә алмыйм. Шуңа күрә садаканың төп хикмәте, әлбәттә, ихлас күңелгә кайтса да, аның күләме дә кешенең кесә калынлыгына карап үзгәрә. Шуңа күрә менә төп безнең бу икенче хикмәт, кешегә файдасыз, яраксыз әйберләр бирергә кирәкми. Кай вакыт менә безнең бит инде ашларда үзе бер гырыф гадәт бит инде ул ашларда хәер тарату. Менә әлбәттә бу мулла бозылып беткән икән дип уйлый күрмәгез. Уйласагыз да инде мин нәрсә эшлим, үз фикеремне барыбер әйтәм. Кай вакыт менә шуннан да ашта шундый әйберләр тараталар. Менә ул әйберне аны бер нәрсә дә эшләтеп булмый. Кай вакыт бирәләр, кулъяулык бирәләр. Әлбәттә, кулъяулык кирәк һәрберебезнең кесәсендә. Ләкин ул кулъяулык белән борын сөртеп булмый. Аны сөртсәң, ул кожасын, терисен сыдырып төшерә. Шуңа күрә нишлисең, яки аны машинаның кармашыгын атасың да, ул күпмедер йөри дә аннан ташлыйсың. Аның белән әйбер дә сөртеп бул. Ягъни, синең биргән күчтәнәчең, садакаң, кеше аны кулланган сайын, ул сиңа рәхмәт укырга тиеш. Шуңа күрә кешегә бирәсең икән, ул шәй бирдең икән, ул ишерлек шәй булырга тиеш. Бирдең икән, кулъяулык, ул кулланырлык булырга тиеш. Менә шуңа күрә садака, ничек әйтәләр бит, аз булсын, тәмле булсын ди. Менә монда мин бу хикмәтне Аллаһның бер аяты белән тәмамлыйсым килә. Субханалла, бу бик хикмәтле аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я айюхаллазина аману", Бакара сүрәсе 267 аят. Тәфсирен укыгыз. Әй иман китергән бәндәләр, анфику, әйе, чыгарыгыз өлешти, сарыф итегез, расходуйте ди. Мин таййибати. Аллаһ Тәгалә әйтә, яхшысыннан чыгарыгыз ди. Начар үзегездә кирәк булмаган чыгарып атас әйберләрдән түгел, яхшысыннан чыгарыгыз. Ма касабтум, үзегез кәсеп иткәннең яхшысыннан чыгарыгыз. Ва мимма ахраҗна лакум минал ард, һәм без сезгә җирдән биргән яшелчә үсемлекләрдән, анда җир асты казылмаларыннан чыгарыгыз өлешти. Ягъни яхшысыннан ди. Вала таяммамул хабиса минху тунфикуна ва ластум биахидиhi илля ан тугмиду фихи ди. Һәм карагыз, Аллаһ нәрсә ди? Үзегезгә бирелсә ди, менә шулай бер. Күз йомып, чырайыгызны сытып алырдай затсыз малны башкаларга бирмәгез ди. Шуңа күрә мөселман кешесе аңа нәрсәдер, ул кемгәдер нәрсәдер бирергә җыена икән, менә ул аны үзе аламы? Әгәр дә аны кемдер бирсә, Аллаһ нәрсә ди? Йөзегезне сытып ризасызлыктан, күзегезне йомып ярар бир инде дип ала торган әйберне кешегә дә бирмәгез ди. Ва аламу анна Аллаһ ганиюн хамид, һәм белегез, Аллаһ бай һәм мактаулыдыр ди. Бакара сүрәсе 267 аят. Бу ни кебек хадистәме килә бит әле, үзең ашамаганны кылыңа да ашатма дигән кебек. Менә шуңа күрә бирәсең икән, тырыш бирергә, кеше файдалана торган һәм кешегә кирәкле әйбер. Өченче хикмәт, ихласлык. Әлбәттә, моны беренче дә куярга була иде инде, ләкин мин вакытка сыешам дип шулай бераз гына каушыйм да инде, борчылам да. Ихластан чыгар да Аллаһка тапшыр. Бу өченче хикмәт. Менә күп кешеләр әйтәләр, мин ул хәерчегә бирер идем, ул хәерче микән соң? Ул нинди микән соң? Ул чыннан да дөрес микән? Менә әлбәттә без сәбәбен кылабыз. Мәсәлән, кеше инде кичә күрдең, ишеп аунап ята, бүген синнән ипи киреп сорады, аракыга тапкан кеше акчаны ул ипигә таба. Әлбәттә, мин әйтмим, әйдә бөтен хәзер исерекләрне ишертеп йөрегез дип, кемдер баш төзәтергә сорап килә. Шуңа күрә әлбәттә без бөтен җиргә белмичә, күрмичә бирмибез. Ләкин бөтен кешенең ишен ачып карап булмый.
Бүтін кішінің бүтін тұрмышын оқып шығып болмай. Шуңа күрә син ихластан, шын көңілден садақаңны бирдең икән, яхшы дип күргән кешене, лайыклы дип тапкан кешене. Ул садақаң кемгә генә ләксә дә, синең ихласлыгың булса, ул кабул була. Һәм аның тагын бер хикмәте бар. Әгәр дә ихлас садака кемгәдер, хәтта начар кешегә керсә, ул начар кешенең яхшыруына сәбәп була. Менә моңа дәлил буларак бик хикмәтле хадис. Субханалла, мин инде тагын бер хикмәт бар әле аннан. Ләкин укып чыгасым килә бу хадисне. Бу минем өчен, мәсәлән, бик зур ачышлар ясарга миңа үз башымда, йөрәгемдә этәргеч булды. Имам Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшырган хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән. Бер кеше, бу илгәре заманда булган. Бәлки Бәну Исраил заманындадыр. Бер кеше, мин бүген садака бирәчәкмен дигән уй белән акча янчыгын тотып өеннән чыккан диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям, күз алдына китерәбез. Менә хәзер мин садака бирәм дип өеннән чыккан ди. Юлында ишраган беренче кешегә садакасын сузган. Менә юлда ишраган, бисмилла, ул садакасын сузган ди. Ярар, бу кеше авылның буры булып чыккан. Бур, угры. Каядыр нәрсәдер урлап кайта икән. Ярар, иртә белән бүтән авыл шаулый. Ул инде җәмәгать авыл электә шундый булган икән, ул менә хәзер дә шулай. Шулай бүтән авыл шаулый. Теге мөселман ихластан безнең авыл бурына садака биргән ди. Топкан инде садака бирер кеше ди. Бүтән бир алга булмады микән ди. Теге бурда алган инде, нишлисең, шулай бит. Әйе. Әлеге сүз йөртүләр моның күңелен тырмаса да, моңа ишетелсә дә, ул ниятендә ихлас булган. Һәм нәрсә дигән? Әлхәмдүлилләh, Аллаһка шөкер, мин барыбер садака бирәчәкмен дигән. Һәм кич белән тагын савытына күпмедер акчасын тутырып куйган. Төнне белән өеннән чыгып, садака янчыгын күтәреп киткәндә, каршысына бер хатын кыз килә икән. Бу мохтаҗдыр дип уйлаганда, бу хатынга садакасын тоттырган, тегесе алып китеп барган. Бу авылның фәхишәсе булып чыккан. Ягъни үзенең тәнен сатып, акча эшләүче фәхишә булып чыккан. Бүтән авыл шаулаша башлаган. Каяндыр ишетелгән, каяндыр ниткән инде, ул кайтып сөйләгәндер, әйе. Икенче көнне бүтән авыл шаулый, бу мәгънәсез инде тапкан садака бирер кеше авылның фәхишәсенә илтеп биргән акча ди. Жүннәрәк кеше таба алмадымы икән? Дугада булган, зикрдә булган. Әйе, бу моңа ишетелгән, күңеле тырмалган, ләкин нәрсә? Шундый, бәлки бер катлы кеше булгандыр, ихлас шундый нарасый кешеләр була бит инде, сабый бала кебек. Әйе, шуннан соң әйткән, Аллаһка шөкер, ничек бирдем садакамны бирәм ди икән. Һәм өченче кичкә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу тагын күпмедер акчасын капчыгына салып әзерләп куйды. Бәлки күптә булмагандыр инде аның, шулай бит, әзерләп куйды ди. Төнне белән бу бисмилласын әйтеп өйдән чыкты ди, һәм иң беренче моның каршына бер ират килә. Бу бисмилласын әйтте дә иратның кулына тоттырган ди. Тегесе инде китеп барган. Бу авылның иң зур байы булып чыккан. Авылның иң бай кешесе булып чыккан бу. Икенче көнне, бу инде өченче көн бит инде тагын бүтән авыл шаулый. Теге мәгънәсез садакасын бирергә җүнле кеше тапмаган, авылның иң зур байына садака биргән дип, тагын моны кимсетеп, рәнҗетеп, мыскыл итеп сөйли башлаганнар. Шуннан соң нәрсә дигән, бу күңелен төшермәгән. Бу әйткән, каршыма китереп чыгарган бур эчендә, икенче көнне китереп чыгарган зиначы фәхишә хатын эчендә, һәм өченче көнне каршыма чыгарган бай эчендә Аллаһы Тәгаләгә шөкер итәм дигән. Чөнки кем аларны китереп чыгарган, кем ишраштырган? Аллаһ теләмәсә, ул фәхишәгә бирмәс иде. Аллаһ аның фәхишәгә бирүен теләгән. Аллаһ теләмәсә, ул аны теге бурга бирмәс иде, байга бирмәс иде. Шуңа күрә насибемә күрә шөкер итәм Аллаһка дигән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ аның янына фәрештәсен җибәрде ди. Һәм фәрештә килеп әйтте ди, биргән садакаң, карагыз, Аллаһның һәр бер әйбердә хикмәте бар. Биргән садакаң ди, теге урлап йөрүчене ди, урлашудан тыеп торды ди. Ул нигә урлаган? Аңа ашыйсы килә. Аңа әйбер кирәк. Аңа яшәргә кирәк. Ә синең акчаңны тотып бетергәнче ди, ул авылда бер кемне дә урламады ди. Бүтән авыл нишләде? Ял итте. Бу бурдан. Чөнки акчасы беткәнче урламыйча торды ди. Яхшылыкмы бу? Бу бик зур яхшылык. Ә теге фәхишә ди, тәнен сатмыйча торды ди. Менә шушы акчасын аша бетергәнче,
ул үзенең тәнен сатмады, ягъни авылда фәхишлек туктап торды. Моның садакасы сәбәпле. Теге бай ди, үзеннән хәерче акчаны китереп биргәч шул кадәр уялды ди. Минем кебек бай садака бирмей, миннән хәерче миңа садака китереп бирде, ник мин бирмәскә тиешсең дип, ул садака бирә башлады ди. Шуңа күрә Аллаһ өчесен дә синең кабул итте дип, Аллаһ аңа шатландыру өчен фәрештә җибәрә. Субханаллах, менә синнән чыккан ул изгелегең ихлас күңелдән чыга икән, ул нинди генә кесәгә керсә дә, пычрак кесәгә керсә дә, ул шул урынны чистартачак, шул урынга хәерлелекне таратачак, иншалла, үзгәртәчәк. Менә бу 3нче хикмәт. 4нче хикмәт. Садаканың яшерен булуы. Уңың биргәнне сулың күрмәсен ди. Шулай бит, уң кулың белән эшләгәнне сул кулың күрмәсен ди. Кешенең кылган гамәлендә ихласлык ни кадәр күбрәк булса, нәрсә ул ихласлык? Ихласлык кашан ул син эшеңне Аллаһ өчен эшлисең. Һәм әгәр дә син Аллаһ өчен генә эшлисең икән, димәк сиңа Аллаһ күрсә шул җитә. Башкалар күрмәсә күрү кирәкми. Чөнки син кем өчен эшләдең? Алар өчен түгел, Аллаһ өчен эшләдең. Без бит инде бүген шундый вакыт заманада яшибез, җәмәгать 3 тиен акча бирсәк тә, біз аны 3000 итеп Инстаграмда, Фейсбукта, Твиттерда, ВКонтактеда, ТНВда, тагын кайда, бүтін җирдә бирәбез. Бүтін җирдә күрү, безне мактауларын сорыйбыз. Әлбәттә җәмәгать ихласлык булырга тиеш. Шуңа күрә ихластан биргән әйбер ул Аллаһ ризалыгы өчен биргән була. Кешенең күңеле Аллаһ ризалыгыннан башка омтылышлардан пак дигәнне аңлата. Шуңа күрә җәмәгать менә безгә кадәр яшәгән сахабалар, табигыйннар, менә без алардан бик зур безнең аермаларыбыз күп. Менә без бүгенге мөселманнар уялабыз үзебезнең кимчелекләрне күрсәтергә. Шулай бит? Мәсәлән, һәр кем уяла, үзенең беребез дә мактанып сөйләмибез. Менә мин шундый гынах эшләдем әле, мин бүген иртәнге намазны йоклап калдым әле, кичә таравих та укымадым әле дип, беркем дә мактанып йөрми. Без яшерәбез кимчелекләребезне. Шулай бит? Уялабыз без аны башкаларга фаш итәргә. Менә сахабалар biz ничек гынахларыбызны яшерсәк, алар изгелекләрен яшергәннәр. Алар изгелекләрен күрсәтергә уялганнар, чөнки аны Аллаһ ризалыгы өчен генә эшләгәннәр. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәребез уң кулың биргәнне сул кулың да күрмәсен ди. Әлбәттә, моны кемдер в буквальном смысле турыдан туры мәгънәдә аңлый, хәтта күргәнем бар, ашларда садаканы биргәндә кулын артка куеп бирә. Әйтәм, нигә алай бирәсең дигәч, уң кулың биргәнне сул кулың күрмәсен дип. Юк, ул мөхтәрәм җәмәгать пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Яшерегез кешеләрдән диде. Хәтта синең күршең, хәтта синең анда начальнигың, балаң, хатының гына түгел, хәтта уңың биргәнне сул кулың да күрмәсен дигән сүз кашыр, яшер, Аллаһ өчен генә булсын ди. Менә шуңа күрә моны дөрес аңларга кирәк, һәм чыннан да менә сахабалар, табигыйннар, алар бик нык изгелекләрен яшерә торган булганнар. Мәсәлән, Гали ибн Абу Талиб, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең кияүе дә, тугры хәлифәсе дә, шулай бит, ул төннәрен, элек менә нишләптер бер көнне әле миңа сорау бирделәр, садаканы көндез бирү саваплырак икән диделәр, төнгә карый. Ул беренчедән андай бер юк, бер кая ишеткәнем юк, кемнер ишеткәне күргән булса, чыгыгыз хәбәргә, мин дә белермен иншалла. Беренчедән, икенчедән, ул һәрберсе карый аның халәтенә, ситуацияга, обстоятельствога карый, шулай бит инде. Шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм вакытында бик күп садаканы төннә биргәннәр. Ни өчен? Төннә кеше күрмәгән. Хәзер төннә кеше йөрсә, капчык күтәреп, аны бөтен кеше начар уйлый. Каяндыр бу нәрсәдер авылда, мәсәлән, күз алдына китерегез, бүген авылыбызда төнге бердә кемдер капчык асып кайтып килә. Бөтен кеше уйлаячак, бу каяндыр нәрсәдер ширткән, нәрсәдер урлаган, бу шулай икән ди. Элек бөтен кеше йоклаганны көткәннәр, һәм кешеләр йоклап бетүгә садака тарала башлаган. Элек бит инде акча таратып, яки банковский карталарга төшмәгән хәзерге кебек. Элек аның иртә белән торуына ишек төбендә бодай торган, сылысы, арпасы торган, ул аны белмәгән дә. Гали ибн Абу Талиб төннәр буе менә шулай аркасына капчык асып, садака таратып йөри торган булган. Һәм беләсезме, аны ул таратканны кайчан белгәннәр? Үлгәч. Ни өчен? Чөнки килми башлаган. Теге бодайлар, onlar килми башлаган, шуңа күрә аңлаганнар. Булган шундый сахаба, табигыйнар, еллар буе нәфил уразалары тотканнар, өендәге хатыны да белмәгән. Без бит ул кайвакыт мин уразада, бөтен дөньяга сөйләргә кирәк. Шулай бит, хатыны
тегенең гомер буе ураза тотканын белмәгән. Ни өчен? Чөнки иртә белә сәхәр вакытында иртәнге ашны ашаган. Әйткән, мин төштә кайта алмыйм дигән өйләгә, шуңа күрә үзем белән бир дигән. Ансын садака итеп биргән мохтаҗга, кич белән ахшамнан соң кайткан кичке ашны ашарга. Хатын уйлаган, бу бөтен кеше кебек йөри дип, ул уразада булган. Менә шулай уразасын яшергәннәр. Төнге намазларны яшергәннәр. Түгел анда чыгып, мин менә бүген кай вакыт без әйтә, менә мин бүген төнге намазны укыганда шундый башыма нәрсә килде әле. Ягъни хаман мактанасы килә. Алар нишләгәннәр? Хатыны, балалары йоклап киткәнне көткәннәр дә тизрәк Аллаһ янына гыйбадәткә киткәннәр. Хәтта кайберләре төнне буе елаган, көндез күзләре шишкән күренмәсен өчен, яки авырган булып кыланган, яки шулай күзен сыпырган, хәтта Коръан укып утырганда ишек шакысалар, бу көне төне Коръан укый дип уйламасын өчен ул аны киштәгә алып куя торган булган. Менә шулай без бүген гынаһларны яшергән кебек, алар изгелекләрен яшерә торган булганнар. Әлбәттә инде тормышта шундый сүземне ахырында әйтәсем килә инде, безнең вакытыбыз да чыкты. Әгәр дә тормышта чыннан да изгелекне күрсәтергә кирәк булса, әлбәттә монда сак булырга кирәк, ләкин шиктән ашмыйча гына күрсәтергә була. Чөнки кай вакыт кайдадыр бер урында изге гамәл эшләнмәсә, ул гамәл яки йоклап ятса, ул гамәлне уятып җибәрү өчен, кешеләрне шунда чакыру өчен аны күрсәтергә була. Мәсәлән, менә без инде бүген көн сайын 500 пакет тутырып, 500 ифтар көн сайын таратабыз. Бу безнең хисапка түгел, бу мәчет хисабына түгел, һәр көнне кемдер сатып ала. Без аны инде сөйләп, газетларга язып, теге менә бүген фәлән дип бик койганыбыз юк, ләкин әле мин кичә генә инде махсус яздырып, үрнәк итеп, аны инде видеосын әле җибәрәм инде Алла бирсә, мин аны күрсәтергә булдым. Ни өчен? Чөнки бер кеше чыгып, бер абый чыгып, минем энем үлгән иде ди. Бер туган энем үлгән иде ди. Менә шуның рухына дуга булып барсын әле дип 500 кешене ашатырга теләк белдерде. Һәм инде Раббым энесенең гынаһларын кичереп урыны җәннәттә булсын. Ул бит чыннан да менә хәтта ифтар кылдырганда да үзең өчен түгел, вафат булган әниең өчен, әтиең өчен бу эшләрне эшләргә була, садака бирергә була. Менә алар турында сөйләштек, шулай бит. Шуңа күрә мин сүземне тамамлыйм. Яхья ибн Аксам, шундый казый булган зур гыйлем иясе, аңа шундый сорау биргәннәр. Син күпме ашарга киңәш итәсең дигәннәр. Күпме ашарга? Ул әйткән, ачлыктан узганчы аша, туклыкка җиткәнче тукта дигән. Ягъни гомумән элекеге заманда кагыйдә булган, тамак ачмыйча ашамыйбыз дигән, ашасак та тамак туйганчы китәбез дигән. Чөнки ризык ул барыбер тансык булып калырга тиеш, артыгын ашарга кирәкми. Күпме көлергә киңәш итәсең дигән. Шуннан соң нәрсә дигән? Көлүеңнән йөзең яктырсын, ләкин тавышың күтәрелмәсен ди. Ягъни көлгәч кешенең йөзе үзгәрә, ул ничектер башкаларга нур сибә, әмма кычкырып, әдәпсез итеп, бигрәк тә хатын-кызлар көлә икән, ул ямсыз инде. Шуннан соң әйткән, күпме еларга киңәш итәсең дигән. Ул әйткән, Аллаһны зурлап елаудан туйма дигән. Ягъни күпме Аллаһны зурлап, дөньяны югалттым дип түгел, Аллаһны зурлап күпме елыйсың икән, ела дигән. Изгелекләремнең күпмесен яшерим дигән. Яшерим. Ул әйткән, булдыра алганын яшер дигән. Менә кайсын булдыра аласың, яшер дигән. Кайсыларын күрсәтим дигән. Менә бу безнең темабыз. Изгелек сөюче үрнәк алырлык булсын, әмма кеше мактауына барып җитмәсен дигән. Шуңа күрә күргән кеше күрерлек булсын, әмма инде сине кайлардагыдыр язып, анда тегеләй итеп шиеп күкләргә, андый дәрәҗәгә җитмәсен дигән. Шуңа күрә Раббым Аллаһ безгә инде ихлас күңелдән, Аллаһ Тәгалә безгә күпме көч, күпме куәт биргән булса, садакаларыбызны биреп, Аллаһның ризалыгына ирешергә насип итсен, һәм биргән сайын Аллаһ та бирә, онытырга язмасын. Хәтта бер кеше әйткән бит, шушы әйберне ишеткәч, Аллаһ Тәгалә син бир, мин дә сиңа бирәм дигәч, мин Аллаһ белән инде алай дип әйтергә ярым икән, көч сынашырга, узышырга уйладым дигән. Мин бирдем, Аллаһ бирде дигән. Мин бирдем, Аллаһ бирде. Мин бирдем, Аллаһ бирде. Барыбер Аллаһ миңа бирде, ул мине җиңде дигән. Күпме генә бирсәм дә биреп бетер алмадым дигән. Аллаһ миңа күбрәк бирде дигән. Шуңа күрә биреп, бүлешеп яшәргә насип итсен. Исән-имин булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.